Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Моң сандыгында бүген тагын курай турында сөйләшәбез. Без беләбез, курайларның төрлесе була. Була озын курайлар. Менә озын курай. Аларның тавыш уемнары 2дән алып 5кә кадәр була. Без беләбез, була кыска курайлар. Кыска курайлар күпчелек металлдан, алюминиян ясалына. Менә шундый. Була металлдан ясаган курайлар, мәсәлән, агач төсенә буялган. Шундый матур курайлар. Була тональностька карап зурлыгы төрле. Менә озынраклары, бераз кыскараклары була. Аннан соң инде агач курайлар була. Агачтан ясалган кыска курайлар. Сезнең сорау туырга мөмкиндер. Ни өчен безнең татар халкы озын курайга караганда кыска курайны якынрак итте? Моңа җаваплар бар. Әйдәгез әле менә шушы кыска курай мисалында карап китик. Беренчедән, кыска курайның әзер сыбызгы өлеше бар. Мәсәлән, балаларга курайда уйнарга өйрәнгәндә, әзер сыбызгы, әлбәттә, җиңел уйнавы, тавыш чыгарырга өйрәнергә кирәкми. Икенчедән, курайның алгы якта 6 уемы, арткы якта 7 уемы. Димәк, 7 уемлы курай монда халык көйләренә түгел, ә хәтта классик көйләрне дә уйнарга була. Һәм дә инде мондай курайларның диапазоны хәйран зур, 3 октавага кадәр уйнарга була. Менә шуның эчендә безнең татар халкы кыска курайларны озын курайга караганда күбрәк якын итте. Аннан соң әйтергә кирәк, кыска курайлар озын курайга караганда тембр ягыннан байлыгы кимрәк. Озын курайның обертоны һәм тавыш байлыгы кыска курайга караганда зуррак, күбрәк. Аннан соң бер-ике сүз әйтәсем килә Солтан Габәши турында. Солтан Габәши фольклорист, ул экспедициялардан курай коллекциясын җыйды һәм дә инде курай язмаларын калдырды безнең буынга, киләчәк буынга. Һәм Солтан Габәши язмалары аша без курай традицияларын күбрәк беләбез. Нәрсәләр язып калдырды соң ул? Беренче чиратта ул язды төрле бию көйләрен, җырларны һәм дә инде бик мөһим, ул төрле тасвирламалар язып калдырды. Кошларга охшатып уйнаулар элек булган татарлар арасында. Мәсәлән, ак кош тавышына охшатып уйнау, торна тавышына охшатып уйнау. Бу фольклор өчен, киләчәк өчен бик мөһим. Хәзер инде курай тавышын ишетергә вакыттыр. Бездә яңадан кунакта Илнар Сафин һәм Илнур Ганиев. Егетләр, рәхим итегез. Рәхмәт, егетләр, искиткеч матур курай тавышлары. Бүген шуның белән сәхифәне төгәлләрбез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.